Hayırlı gün, hürmetli Turu efirini karşı dostlarımız, hürmetli rayondaşlarımız. Biz bugün Tileşi gazetesine yazılışçılar arasında yazıl hem bulak aksiyasına neticeler yasarga jinaldık. Әлеге акцияның төп шарты буенча редакциябызга Tileşi gazetesine 6 айлыкка язылганлыкка квитанциялар җибәрергә тиешләр иде. Барлыгы безгә 300-гә якын квитанция килде. Һәм хәзер инде без бүген шулар арасында призлар уйнатачакбыз. Инде призлар уйната башлаганчы безнең редакциябызда махсус кунак бар. Иң беренче аның белән танышып узыйк. Бездә бүген кунакта яшь җырчы кызыбыз Римма Никитина. Римма, söz сиңа рәхимит. Hayırlı günler isenlerimiz. Enes bir jırla var gelenleri söyleşiriz. Ye eydelidirsin, min sizin işik yeşiysin. Gökten indi tanıp koladın düşmeysin, endişmeysin. Ye eydelidirsin, min sizin işik yeşiysin. Gökten indi tanıp koladın, endişmeysin. Mini iskolasın mı? Yıkısız kalasın ama Gökten yıldız sanıp elle uftanasın mı? Mini iskolasın mı? Yıkısız kalasın ama Gökten yıldız sanıp elle uftanasın mı? İyi uyanalım. Ye eydelidirsin, min sizin işik yeşiysin. Göklerinde tanıp koladın deşmiysin, endeşmiysin. Ye eydelidirsin, min sizin işik yeşiysin. Göklerinde tanıp koladın, endeşmiysin. Bek zor rahmet. Men bu sizde konakta, Tileşi'de. Mene bugün Tileşi gazetesinde birinci takır konakta. Mene bugün bunda şakırlar şu baraban nazarat pakroti getirge. Hamene siz yuklap gitmesin deyip. Dege buletlerini urunlarına avuştırıcı için men bugün sizden bilen günü boyu bulaşakmın. Rahmat Римма. Әле без синең белән тагын якыннанрак танышырбыз. Инде акциягә тукталсак, без әлеге акцияны быел 3нче тапкыр үткәрәбез.
Акция Теләче муниципаль район башлыгы Хажипов Нәҗип Нақипович ярдәме белән оештырыла. Аңа зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хәтерләсәгез, бәйгенең беренчесе Таң хуҗалыгы җитәкчесе Атаулла Касыймов ярдәме белән, икенчесе Болындыш авылында үз эшчәнлеген алып баручы Низамов крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Марат Харис улы Низамов булышлыгы белән узган иде. 2020 елны төп бүләк бозауны Болындыштан Фиргать Гыйлаҗиев гаиләсе, инде узган ел 2021 елда Үзәк хастаханә табибы Эльмира Шәрәфетдинова алды. Бүгенге чараның төп спонсоры исә Улымише авылында эшчәнлекләрен алып баручы Әхмәтова крестьян фермер хуҗалыгы. Без инде бүген төп бүләк бозауга кем ия буласын, акция ахырында ачыкларбыз. Инде бүген шулай ук килгән кунаклар белән дә таныштырып узсак, безнең килгән кунакларыбыздан Саба һәм Теләче районнары буенча почта бүлекчәсе җитәкчесе Заһидуллин Рафаэль улы, Шәке һәм Улымише почта бүлекчәләре мөдирләре Сәвия Рифкать кызы Зәйнетдинова һәм Гөлденә Зөфәр кызы Йосыповалар, шулай ук Үзәк бистәсеннән безнең Ильяс абый да биредә. Хәзер сүзне Теләче газетасының баш мөхәррире Хуҗин Линар Йосыповна бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле безнең әбүнәчеләребез, Instagram каналын даими карап баручыларыбыз. Дөрестән дә бүген зур шушындай чарага җыелдык. Хөрмәтле райондашларыбыз, бозау уйнатабыз. Бозауны инде кызлар әйтеп киттеләр. 3нче тапкыр бозау конкурсын игълан иттек һәм аны бүген уйнатып иясенә тапшырачакбыз. Хөрмәтле райондашларыбыз, мин инде иң беренче чиратта бик зур рәхмәтем әйтәсем килә районыбыз башлыгы, Теләче муниципаль район башлыгы Хазипов Нәҗип Нақип улына, чөнки барлык узучы шушындай чаралар аның ярдәме, аның теләктәшлеге, аның киңәшләре белән уза дип әйтергә. Аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук, хөрмәтле райондашларыбыз, безнең Татмедиа акционерлык җәмгыяте җитәкчелегенә, шәхсән генераль директорыбыз Садыков Шамил Мөхәммәд улына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шушындай акцияларны уздырганда да ул безгә һәрдаим үзенең ярдәм кулын сузып, булышып тора. Бик зур рәхмәт Татмедиа җитәкчелегенә. Һәм инде әлбәттә бу газетаны безгә таратуда, аны әбүнәчеләребезгә алып барып җиткерүдә минем бик зур рәхмәтләрем әйтәсем килә районда эшләүче почта җитәкчеләренә, почтальоннарыбызга, авыллардагы төрле авырлыклар булуга карамастан бүгенге көндә газетабыз 1300-дән артык тираж белән Саба һәм Теләче районнар биләмәсендә таратылып килә. Һәм алга таба да без үзебезнең эшчәнлекне тырышып эшләрбез дип ышандырып калабыз. Хөрмәтле райондашларыбыз, хәзер инде без күчик бүләкләр уйнатуга, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде призлар уйнатуны әкренләп башлап та җибәрәбез, райондашларыбыз көтә торгандыр. Өметлесәгез безнең янга рәхмәт аласыз. Әйдәгез, без иң беренче уйнатып, безнең социаль челтәрләрдә котлау бирүгә бушка сертификатка. Әлегә сертификатка кем ия булыр икән? Беренчесен алам. Безнең 156-нчы номер. Инде бүләк иясен ачыклый торган арада Рима сиңа сорау биргезик, үзең кайсы яклардан, үзең белән беренче таныштырыгыз. Мин үзем Питрәч районы Рәҗәсәр районыннан, шунда туып үстем. Но минем әни сезнең күрше районнан, Саба районы Килдербе авылыннан. Шуңа күрә мин бу Теләче белән Саба арасында туда-суда йөреп үскән бала. Бу безнең 156-нчы номерлы бүләк иясе Улымише авылыннан Гиньятуллина Нурсина апа мәктәптә эшли бу безнең. Нурсән апа. Нурсән апа. Гиньятуллина Нурсән апа. Газетага һәрвакыт язылып киләләр. Поздравляем! Молодцы! Икенче бүләк менә шушындый тузан каккычны уйнатып узыйк. Бу тузанны калган икәнсең. Нинди шартларда кулланалар инде? Кемгә нинди шартта кирәк инде? Тузан каккычка кем? Бу сейчас миңа кирәкле бүләк иемләр. Син язылмаган идеңме соң? Юк, шул менә мин язылмаган идем шул. Языласы булыр, наверное. 11-нче номерның безнең. 11-нче номерда безнең кем икән? 11-нче номер. 11-нче номер. 11-нче номердан Фәүзия Сабирзянова Күкшәдән. О,
Fevziye Kaygan. Eng ishlab, eng chekar bo'ladi sizga. Fevziye Kaygan. Agar biz mana shunday saat o'ynatdik, budilnik yo'qlab qolmas uchun bu sharoitdoshimizga biz kerakli bo'ladi. Endi meni birini olayman. Aytadi sog'liqlar. Kalama sarı budilnik indirganga. Mening qo'lim yengil bu ishni. Ikki shiqdi даже. Yo'q, birsini so'g'argan o'tdi. Так. 100 qo'lim yengil. Bu budilnik bilan точно yo'qlab qolmaysiz. 110 nomer. Kim bo'lar ekan? Oyrat Zaripov. İskajiri oğlundan. Oh, Zaripov. İskajiri Oyrat Zaripov. Попробуй yo'qlab qola qol. Agar biz mana o'ynatamiz. Agar biz mana bir shu ishni o'ynatamiz. Koşasın. Men olmayman. Aydan oğlum. Tushunish kerakli bo'ladi. Вообще. Так. 58 nomer. Ne bir xotir qizga aytsa bo'lmaydi. Aynur Zinnatullin. O, Aynurga тоже ничего. Bu İskajiri oğlundan. İskajiri oğlundan. Qara nima jüri urlarni bilan bo'lamen bular. Qo'lim seni jirilar yo'qlayman. Kvitansiyalar bek ko'p kelgani ham bizning Bolandish yerligidan bek ko'p keldi kvitansiyalar. Agar biz hozir o'ynatamiz avtomoykaga, flashidagi Samas avtomoykasina sertifikat. Kim Bushlay mashinasini yugurib baxtiga erishir ekanmiz. Seksen altıncı nomer. 86'da kim ekan? Rima muzikay bilan foyda oldingiz bilan nechik narsalarga bo'ldi. Mening вообще muzikal bilan o'ndirishim aytganda yo'q. Men nechta jillar shu jillar men uylanmagan jillarga men jillarni o'zim yozam. 90% jillarim mening o'zimning repertuarda o'zimniki. Turmushda bo'lgan jillarim. Shu. Bu bizning bo'lak egasi Rano G'azizova Uzak bistasidan. Oho. Shakilab boramiz bularni. Ham tog'in tartibida. Narsa o'ynatamiz. Nabor instrumentov. Qo'yda mana men berayim hali. Bek aybat bo'lak o'ynatamiz. Shabula qo'y bu. Birer yaxshi bir irat bo'lsa. 4. 4-nomer. 4-nomer bizning. Safiya Abdulmanova. Oh, Tilashidan bu bizning yolg'ishmasak Tilashi o'rta maktabida ishlaydi. Safiya opa, men sizga emas, erigizga 23 firqa bo'lak qilsangiz bo'ladi. Sразу. Endi shu orada ozgina qoldi yozib, gazetamizning rayonimizda nashr etilgan gazetalar tarixina da to'xtalib o'tsak, 1939-yillarda bizning Stalincha ismi ostida gazeta dunyo ko'rgan, 1956-yillarda За высокий урожай ismli gazeta, 2000-yillarda Tilashi xabarlari, endi 2001-yildan so'ng bizning Tilashi gazetasi ismi ostida gazetamiz dunyo ko'rgan. Naqtamana shu gazetaga biz rayon yangilikları, rayon xabarlari bilan tanishib boramiz. Endi shu o'rinda yangidan sponsorlarimiz bilan da tanishtirib o'tasi kelam. Aytib o'zganimizcha bizning tip sponsorimiz o'zlarining ishchanliklarini Olomisha ovulida olib boruvchi Ahmetova Kristian fermer xo'jaligi yetakchisi Ahmetov Raynor G'ilfon ulam o'tkirchilarimiz rayondoshlarimizga turoq tuzuv uchun ko'p turli produksiya tubaya bu materiallari turli profnastillar taqdim etuvchi Qolay zavodi yetakchisi Axbarov Ilnur Haydar ula rayondoshlarimizning yurt yerlari naqtamana ular taqdim etgan materiallar bilan yangi tasvirlar oladi deb aytsak-da, hech qanday yolg'ish bo'lmasdir. Shulay uq uchinchi sponsorimiz shaxsiy ishmakar G'ayniddinov Zohir Farziddin ula aliga tuzilish bazasida turoq tuzilishlar uchun bek ko'p turdagi og'och materiallarini topa olasiz. 4-chi sponsorimiz bizning Tilashi ovulidan Gulnur ham Ozod Shayxiddinovlar oilasi. Ular bizning Tilashi gazetasida doimiy yozuvchilarimizda. Endi prizlar o'ynatuvni davom etdik. Agar sen savoli birer bo'lak. Bo'lakmi? Oy, bera mana berayim men. Mana bu birini. Eng kerak ayirlar bu. Uqlov o'ynatamiz. Uqlov. Mana bu bergan. Olib qo'yim ekan. Olib qaranglar. Bunga nedir ekan bizning uqlov.
Bularning bütün нәрсе шиба biz кенә торалар монда. 185. Bu bizning osh üstüne ne gerek bular? No, başka maksatlar için de şey bir bu. Kimge WhatsApp'ta kullanılanlar? Kimga nişi? 185 номер астында bizim Светлана Демидова. О, как повезло. Eski Қарабаян авылынан. Светлана şimdi günah kutlaydı sizle. Bileksi bulak, ayda bizne patlasını oynatabız. Da teşin akredisi bilen o. Әлеге patmos, kimde elegir iken. Bizim bu pişmaktanıрақ olub qarayım. 102. Big Motor patmos. Rema jirşi bularak nindi problemlar bilen uşaqlar kübrek. Nindi Bulak problemi yesin bilen? oşuklığında silabız әле. Nindi problemaga degan kelganda shu o'tiralaringda so'rab televizorda mana ko'rinishlik radioda snajerlar ezimi bizning Yashirin Botirning tugu ha televideniye bilan radiolar ular платный endi. Proshotga mana yangi chiqargandan so'ng shuni раскрутить ettirga azrak problemlar. Niyar Allohga shukr ha sotsial shertlar bor, Instagram, Kontakt, YouTube'larnilar mana shu sotsial shertlar bo'luvi u реально на самом деле big спасает artistlarni. Shunga ko'ra jingliroq. Hozirgi yoshlarga mana jingliroq. Bizning bu бүләк иясе Safina degan kishiga ilakkan bu Tlesh авылынан һәм язып куйган инде Радник халыкка комплекслы хезмәт күрсәтү үзәгендә эшлим дип тәгән. Кытлыйбыз. Мен язып бетермәгәннәр. Şirattагы bulak şunday nabor. Шумеше дә бар. 3 tabak, 1 şumiş. Mana sırada dur bular. Kimde şigar iken әлеге bulagыбыз. Так. 82 номер. 82 номер безнең. Никулина Наилә. Бу безнең Треши үзәк хастаханәсеннән. Шулай ук безнең быелгы уеныбызга да район үзәк хастаханәсеннән бик күп квитанциялар килде. Менә чираттагы бүләкне безгә район үзәк хастаханәсенә озатып куып чыга инде. Найла папа килешин булдан. Şirattагы bulak сәгать. Сиңа сәгате. Мен шунда килеп кысалар, имен. Шунда чырып бергә кирәк. Всё, чырып. 38 номер. Фәнисә Мубаракшина Баландыш авылыннан. Котлыйбыз Фәнис апа. Сездә авыллар на самом деле бик күп икән газета. Молодцы. Баландышлар бигрәк актив куюлда итәмеш. Куат белән дә бик күп квитанцияларны җибәрделәр. Шулай ук редакциягә алып килүче райондашларыбыз да бик күп булды. Прям айда менә бу мендәрне уйнатыйк әле хәзер. Моны мин алып китим инде. Гастроль абырга шопмис бу. Машинадан алып. Кемгә чыгар икән бу мотор бүләк? 118 дигән бу. 118. 118. Ямша, рәхәтләнеп йоклыйсың. 118. Яхия Мухамедзянова. Мухамедзянов. Плешидә. Менә рәхәтләнеп йоклыйсың инде синең белән. Китте миндә китү. Тагын берәү бар әле. Тагын берсе бар. Хәзер миндә күп булган. Һәм менә şirattагы bulak табак уйнатабыз. Назыр үзем алыйм. Олым җиңер бит минем. Апа, безем төшердем. Менә саламызы. Минем привычка сразу икене аламын. Йөздә 4 номер. Азат Шәйхетдинов. Менә бит. Бу безнең спонсорыбызга Үзебезнең безнең табак чыкты Азат ел сайын газетка язылып, ел сайын квитанцияларын җибәрәләр. Менә быел аларга беренче тапкыр дип әйтик инде бүләкләтте. Инде алга таба дәвам итик. Безнең әйтеп узганыбызча биредә кунакта Сабах һәм Тиләш районы почта бүлекчәсе җитәкчесе Заһидуллин Рафаэль улы да катнаша. Хәзер сүзне сезгә биреп узыйк, рәхим итегез.
Hürmetli yaratıp gazet okuşular, bizning tanışlar, qarovchilar. Men sizga boshda bir nechagina so'z bilan tilaklarni aytib ketirim. Endigina og'irliklar bo'lsa da motoruna yangi yilga kelib kirdik. Shunday choralarda qatnashib, og'irtmishi o'zimizning qo'ygan maqsadlarga erishib, baribizda eson sog'lik yasharga yazsin. Shunday lotereya o'yinga kelganda mening aytasi kelar birinchidan rahmat so'zi sizning Tilashi rayoni gazetasining redaktori Lenar Yusupovichga ularga o'tatib yurindi, молодец. O'zining kelgan bor xiyollarini shunga oshirga tirisha. Alda da uzun ömürlü bo'lsin bu proyekt deb aytaylik. Buning uzun ömürlü bo'luvi bari tek tura shu rayonga gazetga yozuvchilardan gazetga yozilirga kerak, o'qirga kerak. Shu chaqdagina barliq informatsiya bo'lacak kishida telefondan da azroq o'rinib turashakmiz. Shu vaqtda bizning turmushimiz o'quvchilar bilan bəyli bo'lacak. Pochta bo'lgana kelganda Lenar Yusupovich aytib ketdi. Biz rayon gazeti redaksiyasi bilan tig'iz ilimtilashimiz. Allohga shukr, butun отделенияларда da yozulalar. Barsına da vaqtida gazetni iltib yetkazishga tirishamiz. Ishimiz pochta bo'lgana kelganda ko'p qirli. Shunga qaramasdan aning endi eng tubi shu yozuv, xalq bilan xalqqa yetkiruv, shu muhim informatsiyalarni vaqtida. Buning uchun albatta zo'r ish olib boramiz. Pochta отделениялari yetakchilar, pochtalyonlarimiz. Bu yerda mana bizning ikki oldingi отделенияларimiz o'tira. Tilashi rayoni bo'yicha men ularga endi ayrim rahmat aytib ketasim kelar. Ular bizning shundan da o'z ishlarini namus bilan qaraylar. Umuman olganda bizning butun отделенияларыбызга da men zo'r rahmatimni bildiraman cheksiz. Eson sog' bo'lsinlar, motor yetib ishlasinlar. Olg'a qo'yilgan planlarimizni boshqarib, zo'r planlar bilan yashaymiz baribizda. Mana rayon o'zagida da xayolimiz bor. Remontlar kiritilgan da, yangi formatda ishlab qararga. Biz endi bu vaprosni da rayon boshlig'i Najib Nakipovich bilan o'rtaga solib сөйләшәбез. Birga da Alloh bersa motor yetib bu planlarni da shunga oshiramiz deb o'ylayman. Aytasiz keyin sizlarim shu. Sizin biriyle çakanlıktan faydalanıp eydəgiz bir bulekni oynatıb oluyor. Hem barabanını mənə siz eyləndirib. Bir номерni siz tartıb шығarıq zələ. Eydəgiz mənə şuşu uzun aytkış udelinitilini oynatabız. 20 metrli udeliниtil. Kimdə шығар iken. Мен Рәхәтле шуны алайым. рәхәтле райондаşыбызны ашыклап узыйк әле. 148. 148. İnsaf Fathulin Oydar. Oo, поздравляем. Elektrik jigitimiz, elektrik. Elektrik jigiti biz iler elimle bunda ne gerekli bulup çıkaydı bu. Шулай ук түргә Шәтке авылы почта бүлекчәсе мөдире Зәйнетдинова Сәвия Рәфкать кызын һәм Улымиша почта бүлекчәсе мөдире Юсупова Гөлгенә Зөфәр кызын, шулай ук Теләче газетасының баш мөхәррире Хуҗин Ленар Юсуп улында чакырып узыйк әле. Рәхмәт итегез. Сезнең дә райондашларыбызга әйтәсе килгән сүзләрегез бардыр. Иң беренче сезгә сүз биреп узыйк әле. Нинди бәлкилекләрегез бардыр? Җиткерәсе килгән сүзләрегез рәхмәт итегез. Кайсыгыз сөйләр икән? Мен Шәтке авылы Олимпиадасында машина почта булып эшлим. Бездә газетаны бик яратып укыйлар. Без бирелгән планнарны үтибез. Рәхмәт Теләче редакциялар эшләүчеләргә. Алар безгә план үтәргә аларда булыша. Без контактта эшлибез. Аллага шөкер. Әйтәсе килгән сүзем шу. Рәхмәт итегез. Hürmetli rayondaşlarımız, bizim rayon boyunca bir көп почта бүлекчәләре бар. Шуңа да карамастан biz активларын чакырдык. Һәм инде биредә аларга рөхсәт итегез редакциябызның рәхмәт хатын билгеләп үтәргә. Благодарственным письмо филиала АО Татмедиа информационный центр Тюлячий информ выражает сердечную благодарность Юсуповой Гульгине Зуфаровне за добросовестный труд, большой вклад в развитие средств массовой информации. Желаем вам здоровья, финансового благополучия и процветания во всех ваших делах. Гүлген апа безнең кызлар билгеләп үткәнчә Улымиша авыл җирлегендәге
почта бүлекчәсен җитәкләп килә. Гөлнар апа сезгә һәм сезнең коллективта эшләгән эшләүче хезмәткәрләргә редакциябез исеменнән зур рәхмәтебезне җиткереп калабыз. Алга таба да сезнең белән эшләргә язсын. Алга таба шундый ук эчтәлектә безнең рәхмәт хатыбыз Зайнутдинова Сәвия апа. Сәвия апа безнең Шәткә авылыннан. Райондашларыбыз күпләре беләе. Сәвия апа безнең Олы Нырса авылында урнашкан почта бүлекчәсендә бик озак еллар җитәкчелек итте. Һәм инде бүгенге көндә Шәткә авыл җирлегендә үзенең эшчәнлеген алып бара. Шулай ук Сәвия апа сезгә дә, сезнең кул астында эшләүче хезмәткәрләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Аларга исәнлек, саулык, тигезлек, гаиләләрендә тынычлык теләп, бергә тагын тотынышып кул эшләргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә хезмәтегезгә. Çıkan birini alıp gidiniz. Нәрсә уйнатабыз? Әйдәгез, менә шушы овощерезка. Шинковка универсальный икән. 124. 124 bilen bizning Noile Galimulina Eskijiri avulundan Bütün para җиргә китә бугай. bir güne faydagız. Eğlendiririz de alıp paragız alırsın. Менә шушы стосикты уйнатабыз. Özümüzün yaklar çıkmasın iken. Yigirme beş. Gülfiye Haziyeva olan diyen bu. Инде шушы урында музыка тәрәскә бүленеп алыйк. Я тут китеп бардым. Бөтен бүләкне биреп бетермәгез инде, туктагыз, без җырлап алыйк. Әйдә, музыка тәрәбез, мотор җыр тыңлыйк. Хәния пажар итергән дип җырны Сириннәр дип атала, сезгә таныш җыр менә. Монда тыңлашларга күбесенә таныштыручы Сириннәр. Başladı şişkede şişkede Sirinler sirinler Eylesin şatlıktan şatlıktan Yılmaya irenler İyilip ögülüp vermesin Übeller übeller Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matlalık siperler İyilip ögülüp vermesin Übeller übeller Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matlalık siperler Tanışma Bana yaşım çalıyoruz Seni kütkendey Dövgesin oynarım Şeşkede karşılay Onlar yasaylarım İyilip ögülüp vermesin Übeller übeller Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matlalık siperler İyilip ögülüp vermesin Übeller übeller Dünyaya kızlanmay
Beler beler Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matörlük silmeler Gelip verebilsin Beler beler Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matörlük silmeler Dünyaya kızlanmay kızlanmay Matörlük silmeler Sizga rahmat. Bu endi sizga yo'qolib ketmas uchun azrakkina o'zini pozitivniy energiyamni jigardim. Keyifler ko'tarildi shunlabda. Endi bunda yangidan bir xabar kelib erishdi. Bizning sponsorimiz video svязda ekan. Hozir aytib o'zganimizcha bizning sponsorimiz Qolay zavodi, aning yetakchisi Akbarov Ilnur Haydaro'li ham u hozirgi minutlarda bizning bilan video svязga kirishak, aning bilan сөйләшеп o'zak. Ilnur Haydarovich, sizni tinglaymiz, siz to'g'ri efirda. Hayırlı günler barızda da rayon halkına barızda da yolkunlu paydaş selamlar. Bana bizim bugün belgeni bir şey Teşe gazetine yazıl hem bulaklı taksisi var. Malası bu yılgança toplanıp kireç uçunda belgeler büyük ihtimalle şu an kadar barlık rayon halkında aksiyelerde katlaşarak çakıram. Legede sizge bugün lezzet yılmaymagan iken ilesi taksilerde dağın alır bulup dura, alarına sizge bizetini yılmayır. Teşe gazetine girgende bir keng mağmeli sıfatlı gazeti, bütün yoğunluklar şundan biri paravız. Arızga da bir rahmat. Rahmat Ilnur Haydarovich sizga. Bizning bilan to'g'ri ilmda bo'lishingiz uchun ayrim rahmat. Endi sizga bizning rahmat xatida hozirlab qo'ydik. Ham biz uni dag'in sizga topshirib o'tarmiz. Akbarov Ilnur Haydarovich. Rahmat xatida. Mana shu motorxat sizga. Sizni kutyapman. Bir rahmat. Ilnur Haydarovich, sizga sizning yetakchilikka bek zo'r rahmat aytasi keladi. Bizning yozuvchilar ismidan, bizning redaksiya kollektivi ismidan siz har vaqtda da bizga yordam qo'li so'zlarga hozir turasiz. Sizning sifatli tuzilish materiallaringiz bilan rayondoshlarimiz ko'plari ilarim tuzi, qoraltı qo'ralarini nig'ita. Sizga olg'a tabada tinchlikda, tegizlikda klientlaringiz mo'l bo'lib, eson-sog' ishlarga yozsin. Endi rahmat xotin sizga shaxsiy o'zimiz topshirib ketarmiz. Sizga bek zo'r rahmat. Rahmat sizga ishlaringiz ne varsa, motor varsa, rahmat shunday motor belgiler o'tkazganingiz uchun biz bu belgilarda beklab qatnashamiz. Barliq qatnashuvchilarga da umislar deb qolaman. Rahmat siz bilan birga bo'lganingiz uchun. Endi biz olg'a taba prizlar o'ynatuvni davom etdik. Haydarovich, qo'ysin o'ynatamiz. Ha, bulaknimi? Elinadagi shu kishi qachondan beri shuni qarab turam. Shuni o'ynating hali. Dumburda o'tirasizmi? Bilasizmi, qolar ekan shuni. 152 nomer. 152 nomer. Tak. Siz пока izlay turasizda, men shuni aytasiz kelar, mana bunda jilar qo'noqlarga, mana shu ekranda bizni qarovchilarga. Men ham qolgan aytsam, o'zimdan Pitresh rayoni bo'lgan bor. Pitreshda aytaman, mana siz Pitreshda bo'lsa, Pitreshda rayonlarga aytaman. Rayon gazetasiga yozilirga kerak. Ne uchun? Chunki rayon gazetasida butun aybat-g'iybat. Kim bilan yuri, qoyaningda uy tuzilgan, kimning mashina olgan, qoyaningda dvijuxa, butunisi rayon gazetasida. Siz ana bir ningni Qozon gazetasida o'qiy olmaysiz, ham bir ningni boshqa jurnallarda o'qiy olmaysiz. Shunga ko'ra Tireshi gazetasida yozilg'iz. Butun g'iybat shunda. Bu bizning Shukesh Oysulu G'aliyevaga kete shetkidan. Shu ishlaplari. Shiratdagi priz. Воронка универсальная. Так. Шығабыз ақтыналар енді.
99 номер. 99. Газизова Альбина, Тілешеден. Сертификат ойнатабыз. Автогаз сервис заправкасына 10 литр бензинға сертификат. О, шәп болады бұл. Бензин мәйесі артық, ә? Кімді керек? Кімді керек дейдір. Спонсорлықтан дегенде бөлек. 10 литр бензинға кім біздің ие болыр екен? Так. 179 номер. Бұл, наверное, точно яңа машина алған кіші шыға шақыр деп ойлаймын мұны. Потому что біздің бұғын шушындай бөлектер ешті кішісінің ашыға. Так, Шаймарданова Әмине, Баландыш ауылынан. Бұл біздің Құтлыйбыз Әмин апа. Әмине апаның яқындарына міне деген бүлек бұлашақ енді бұл. Газетті оқылар, бензинді да бұлдылар. Шираттағы бөлек қабаттан сағат. Будильник. Мен алайын ма? Будильник 9 номер. Лютия Абдуллина Тілеші. Лютия Абдуллина Тілеші. Илек. Шираттағы бөлек. Илек ойнатабыз. 10 илерге. Һәм қоқ ясарға беке оқшы әйбір бұл. Не бейт? Кімнен бейт? Шартларда қолына олам. Мұна жиылдым. Опа! Дөмбе шарға не құшы зет? Шошын айде. Айде шошын олай ғады. Әйде. Шығам деп етімді қошынан бірлі. 112. Номер. 112 номер. 112 біздің қазір. Рима, бәлки өзіңді қатырлейсіңдір аймасар. Бұзда қатырлейдір, синәлі, тәмті ауылында олысқан сабан тойларда да біздің қатнашылық сатылады. Әлі бұйылғына келіп кеттім, дүбірдатып қойып кетті бұзанда, жырладық, бик көңілі, Тілешінің нәші тәмті ауылында бик көп халық жиыла. Хам шондай көңілі өте ол бәйрі, мені бик шады. Казанский сабан. Да, Казанский сабан. Бұл біздің илек Кития Тілеші ауылына Динар Гениатуллинар ғойлесіне. Молодцы, поздравляем. Тілесінің де құжасын білдік. Крутим барабан. Онда Якубович бүгін өзіміз боламыз. Мына бұл салғыларды ойнатып алып та. Бұл біздің көлем белгілей тұрған қолақлар деп етегенде. 22 номер. Мұнда набор. Бұл біздің Тілеші ауылынан Захир Аби Хадиев қалеге. Бұл біздің Дулқан Yüzü бассейнында шей. Захир Аби ел сайын газетқа yazылып келер. Қатлыйбыз, тіркеп қойдық. Енді қабаттан спонсорларыбыз білен таныштырып өтейік. Бүгін зор рахмет сүзлерін шулай Таң шеркеті жетекшісі Атаулла Қасымовқа, Баландыш ауылында өз ішін алып барушы Низамов Крестьян фермер қожалығы жетекшісі Марат Харис улы Низамовқа әйтіп ұзасы келе. Алар енді біз ұздырған түрлі шараларда да һәр вақыт ярдәм итеп келелер. Білгенімізше Низамов Крестьян фермер қожалығы районда бірден бір бәрәңгі жетіштіруші қожалықта болып тұра. Алар үзләре жетіштірген продукция белән районда, яки башкалабызда узган ярминкәләрдә дә еш катнашып киләләр. Анда ниндидер тавыш килә түгелме соң? Сезгә дә ишетеләме ул? Білдіруя құтлау келгеннердір инде. Туры эфир икән. Абиттан соң Безнең кош бабай эшләп йөрисең? Hürmetli Тілешілер, били күргәч аптырап китмәссез инде. Мин инде Кытай яңа елларына барып җиткәч исемә килеп төште бит. Бер уланымның бит бүләген онытып калдырганмын. Бу Тілеші районында яшәүче Шәйхетдинов Азатның Кыш бабай ди, менә шушы бүләкне берәрсенә биресең әле дип әйтеп калдырган иде. Инде мин сезнең Instagram битләрегездән карадым да, сез бүген гәҗиткә язылучыларны призлар уйнатасыз икән. Шуңа күрә менә самолетка утырдым да, тизгәрәк вакцинациялар ясаттым да, сезнең якка очтым. Әйдәгез әле сеңлем менә шушы бүләкне уйнатып алыйк әле. Бигрәк матур куяны, кайсы бәхетлесенә туры килер икән. Алина әйдә. Куянны кыналып кара әле, кайсы бәхетлесенә эләгер икән. Бу шундый матур бу куян, карагыз әле.
Мәйлік, Алина, өзің де үйлендіріп қара енді. Нинди матур İyi куян türüne қарасana. gelen satırgan kuyan bu şimdi. İyi türüne gelen büyük motor kuyan bu. Шоқлап отырған болған. Менің алып кетейін әлі. Eydəgiz, qaysı bəxətəsirə? Номер, 140 номерлікті. Qaysı bəxətəsirə tura kelər ikən? Икенче юлы сезгә дә газетка язылып, Yazılıb kitəm indi мен бұлай болмашты. бүген үк язылып китәсезме? Сәгілім бейін де yazılıb китә бәлі бүгін. Бек көңілі ойындар ойнатасыз икән. Бу безнең куян иясе кем дип уйлыйсыз? Теләшә авылыннан библиотекада, китапханәдә эшләүче Любовь Закирова дигән апайыбызга эләкте бит бу. Біләсіз де, мен белән котлыйбыз. Бәлки ул безнең Яғар сіңлім, мен юлға қозғалып енді. Исәнлік саулық сізге. Көктеріміз қояс. Үйлеріміз тыныш болса, bu kuyanı sizге беріп қалдырам енді. Яра биттігінде қалдырам енді. Әй шунда гына Яра саулық тұрығыз. Бу безнең китапханәчеләребез елның-елында иң беренчеләрдән булып газеталарга язылып, һәм инде барлап квитанцияларын безгә төшереп бирәләр үз куллары белән. Һәм менә безнең бит инде Теләче газетасына язылган квитанциялар менә шушы итеп бик күп итеп килделәр алар. Хөрмәтле райондашларыбыз, без аларның һәрберсенә шушы итеп номерлар сугып теркәдек. Күбесе әйткәнемчә менә хат формасында килде. Менә шундый хатларга салып, үзләренең теләкләрен әйтеп тә язганнары. Кайберләре инде менә безнең редакциягә китереп бирделәр. Менә бу куян хуҗасы дип әйтик инде. Алар безгә үзләренең квитанцияларын хат рәвешендә үз кулыбызга килеп тапшырганнар иде. Шалтыратмасак, аны белә элемтәгә керергә тырышып карыйлар ахрысы. Бәлки алыр телефонын. Иясе белән. Исеме дә Любовь бит әле. Любовь кашыкка белән. Бек матур куян. Булмадымы? Кызганыч элемтәгә керә алмадык. Безнең Яра редакциябыздан сеңлем, килеп сезгә беріп қалдырам. Куянны калдырасыгыз булды инде. Сау булып тұрығыз. Келесі күнде ғана шушы матур бәйрәмнәрегезне оештырырга язсын. Рәхмәт, Кышбабай. Инде без исә спонсорлар белән таныштыруыбызны алга таба дәвам итик. Чираттагы иганәчебез районыбызның күп кенә авылларын азык-төлек продукциясе белән тәэмин итеп торучы шәхси эшмәкәр Гыйльмуллиннар. Алар инде озак еллар сату эшен белән шөгыльләнәләр. Шулай ук безнең иганәчеләребез Теләче авылыннан Наилә һәм Хөсәен Исмәгыйловлар гаиләсе булды. Һәм тагы бер спонсорыбыз Үзәк авылында теркәлеп умартачылык белән шөгыльләнүче Ибраһимов Ильяс Нутфулла улы. Бүген ул үзе дә безнең студиябызда кунакта. Ильяс Нутфуллович, әйдәгез сүзне сезгә биреп узыйк. Ярар, миңа да сүз җитте бугай. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле Теләче газетасын яратып укый торган кешеләрегезгә мөрәҗәгать итәскилә. Рәхмәт менә Ленар улына, рәхмәт редакциягызга, коллективыгызга шундый иттереп, матур иттереп чаралар үткәрәсез, шундый иттереп, матур итеп гәҗитләр басып чыгасыз. Чөнки мин гәҗитне инде күп еллар язылып барам, чөнки хөкүмәт эшендә эшләгәндә дә бик кирәкле булган иде. Хәзер үзем дә эшмәкәр булгачтан, иң беренче яхшы фикерләрне, иң беренче полезный информацияны именно сезнең Теләче газетасына алам мин. Вот нәрсә. И шуның белән үтәп китәс килә, менә почта мөдир җитәкчесе бар, монда почтальоннар и һәр пользу случаем дип әйтим инде. Яме бүтән почтальонда эшли торган почтальоннарыбызга рәхмәт белдерәс килә, потому что гәҗит чыгару бер мәсьәлә, инде аны халыкка өләшү, яңгыры буламы, кышы буламы, салкыны буламы, бәйрәме буламы, ул инде сездән тора бик зур рәхмәт белдерәс килә. Вот, мен чөнки инде менә тормыш шундый катлаулы булды теге елны. Вот, бик авырулар чыкты бит инде, менә ул вакытта да сез туктап калмадыгыз. Һәр вакытта да авыру белән генә дөнья туталмады. Районда булган төзелешләрне эшләгән кешеләрнең һәр вакытта да белеп, һәр вакытта да гәҗит саннарына басып чыктыгыз. Иң күләмле аны менә Instagram хәзер Ленар Юсуп алып бара. Ул бик яхшы күренеш, чөнки сез анда районда булган нинди төзелешләр алып баралар. Авыл без бит инде районыбыз беренчедән авыл хезмәтчеләре районы, вот авылда нинди эшләр алып барыла. Иң беренче ул терлекчелектә, вот кырларда, вот сука барамы дигән шикелле, иген сугалармы, печән җитсәләрме, Ленар хәрәкәттә шунда нинди төзелешләр бара, вот бөтенсен күрсәтеп барасыз. Вот шуның белән бик рәхмәтле сезгә. Шуңа күрә булган минемнән сезгә рәхмәт белдерәс килә, потому что ел башына гына тагында бу еллар тыныч кына үтсен дип әйтәс килә минем.
Рахмат инде өзүбүздүн район жетекчибиз Нажип Накибович. Эме потому что Ленар Юсупова тоже айтып койду. Ол болмаса бир нерсе болмой, потому что ол барысында үндөп тура, вот эме юлуну күзөтүп тура деген шекилли түгүл. Действительно шулай инде ол болмаса бир нерсе болмой. Рахмат бизне вот район жетекчилерине да билдиресик келе. Вот ушул айтасы сөзүм ушул энди. Алда келечектен моторлап шаргасыга. Ясабай, сиздин бит инде төп бүлегиңиз бүген 3 литр балга Сертификат. сертификат, Иә. 3 литр бал бүлеге чексиз булган райондашыбызга. Әйдәгез, үзегез алыгыз әле. Сезгә ләгер икән ул барабанна әйләндереп. Давай да сиз ошыгыз деме, так эме. Өзегез әйләндермәсезме? Нешләп инде? Ана күп әйләндерсәң шул берни кип чыгайдан да. Вот күп бутама. Вот шуңа күрә теге пользующим теге әйләндергән шикелле. Менә әйләндерүчеләр бу тормышта бик күп индалар. Шуңа күрә Теләче газетасы һәр вакытта да сыйфат информация бирә. Вот дәстә кешне бутага ярамый. Вот дәстә калсы бер әйтәләр, желтый пресса дигән булды. Бу юк әйберне язган булалар. Кешне халыкны бутыйлар. Вот дәстә шуның өчен рәхмәт Ленар Юсупович, һәр вакытта көчле информация бирәсез, мотор информация бирәсез. Эшләгән кешенең данын күтәрәсез. Именно менә шул темпта дальше эшләсәгез, безнең өчен бер алдагы буыннар өчен ул бик матур булыр. Нәкъ шул инде аларына түгел, менә мәктәп укучыларына яхшы шигырь үзләре уйлап чыгаралар. Аларны чыгарасы соңындарга Теләче битләренә бит инде бик үрнәк инде ул. Вот бик үрнәк, бик мөһимле, бик рәхмәтле. Бу безнең 133 номер астында чыккан иде менә бу. Баландыш авылыннан килгән мәктәптә эшли дип язып куйганнар. Алинә Газетдинова. Вот так. Рәхмәт менә минем балны ашагыз, теге тәнгә дә сыйфатыгызга да бик булсын. Язылыгыз ел сайын менә тагын үткәрәсе, bunday чаралар күп булыр дип уйлыйм әле. Минем тырышыгыз, эшмәкәрләр, кушылыгыз. Вот нәрсә что бүләкләр моңгысын, бүтәнесе үзегез белән алып китә алмыйсыз. Вот шуңа күрә тырышыгыз. Вот нәрсә юк таңына бер матурлык, бер мизгеллек. Вот нәрсә дөньябызны, үзебезнең хотя бы районыбызны бер матур айтыйк дөньябызны. Вот нәрсә шуны әйтәс килә минем. Рәхмәт сезгә. Все, булды. Ленар Юсупович, сезне чакырабыз. Уңышлар теләп калам. Хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле Instagram каналын караучылар, дөрестән дә минем үзебезнең редакция коллектив исеменнән, язылучылар исеменнән бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Үзәк авылында үзенең умартачылык һәм әле тагын бер юнәлеше бар Ильяс Нотфулычның. Менә шул юнәлешләр белән шөгыльләнүче эшмәкәр дип әйтик, шундый киң күңелле кеше ул. Ильяс Нотфулыч безгә беренче тапкыр гына иганәчелек итми, һәр вакытта да мөрәҗәгать иткәндә рәхмәт аңа, рәхмәт кулын суза, ярдәм кулын суза. Һәм инде шуның ярдәме белән без инде бу үзебезнең язылучылар арасында менә шундый конкурсларны оештыра алабыз. Ильяс Нотфулыч, сезгә бик зур рәхмәт әйтәс килә. Аллага тормышыгызда исәнлек, саулык сезгә. Авыртмагыз, сау сәламәт булыгыз. Безнең белән алга таба дустана мөнәсәбәтләрдә бергә аралашып яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт Давай сезгә. онышламысын. Барыбызга да бергәләп матурлап яшәргә. Рәхмәт сезгә бик. Все. Без сезнең белән кызгалам инде. Инде алга таба дәвам итик. Крутим. Әйләнә теген тигән. Зур шурпаны Моның бу шурпавер түгел, Нәрсәсен бар? моның эчендә газлы плита ялгызсам. Шуна. Мин шурпаны тип торам бит. Күрсәтмәгән. Дигәнне. Нәрсә булып чыкты инде бу? Инде бүләк. Ашып карыйбыз, аха күрсәтәбез. Бу безнең бүләк. Ират кешегә эләккән Илнур Вәлимуллин дигән шәткедән. Плита бу. Сәү япай апкайтып. Сөенчегә берәр шоколад аласыгыз була инде бу абыйдан. Номеры ничә? 24. Шәткә. Котлыйбыз. Шәп бүләк бу. Тагын нәрсәләр сайлыйсыз кызлар? Бүләк. Табак уйнатабыз. Табак уйнатабыз. Так. Икенчесе. Икенче коры табак уйнатабыз. Артакта икене алдым. 122. 122 номер. Нечә 22-нче. Гилфанова Фәүзия Тиләҗә. Котлыйбыз. Тагын Иске Җири авыл җирлеге. Әйтәм бит бөтен Бик яраталар безне Иске Җири якларында. Жирилар булган бәйрәм итәчәкләр. Так, менә нәрсә? Шумиш Чүмеш, мин алдым. 39 номер. Так, 39 номер.
39'da Elfiye Ahmetşina Balandış жерлегеннән bu apayыбыз дагы Шүмеш Balandış җирлегенә китә. Мен спонсорлар белән таныштыруыбызны дәвам итеп узыйм. Безнең бүгенге акциябызга күп кенә иганәчеләребез бик нык ярдәм иттеләр. Теләче авылында урнашкан САМАЗ машина юу оешмасы, белүебезчә, алар сыйфатлы итеп райондашларыбызның машиналарын юып бирәләр. Бик зур рәхмәт аларга. Шулай ук Теләчедән Казанга киткәндәге автогаз-сервис оешмасы да безнегә һәрдаим иганәчелек белдереп бара. Аның җитәкчесе Гайнетдинов Алмаз Радик улына да зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Сүз уңаеннан шунысын да әйтеп узарга кирәк. Сез инде безнең Instagram аккаунтыннан да күргәнсездер. Автогаз-сервис оешмасы бүгенге көндә үзләре үк акция игълан иттеләр. Ягъни аларның ягулыгын сатып алучылар арасында бәйге уйнаталар. Шартлары буенча 1 февральдән 28 февральгә кадәр, ягъни шушы ай дәвамында 20 литр бензин яки 35 литр газ сатып алырга кирәк менә аларның заправкасыннан. Һәм инде шушы чекларны уйнатачаклар һәм бүләкләр отачаклар, бензиналар. Ничә литр бензин бүләк итәчәкләр. Шуңа күрә райондашларыбыз сезне дә әлеге акциядә катнашырга актив чакырып калабыз. Инде призлар уйнатуны дәвам итик. Менә әйдә уйнатыйк шушы безнең автогаз-сервис оешмасыннан 10 литр бензинга сертификат уйнатыйк. Икенче сертификатыбыз Ну, sizde zapravkalar вообще молодцы, конечно. Direklerin biriktirine duralar. Икенче сертификатка кем лайык булыр икән безнең кайсы райондашыбыз? 90 номер. 90 номер. Ирек Галиуллин Теләче авылыннан районыбызның үзәк хастахана җитәкчесе. Менә бит котлыйбыз. 10 литр бензинга сертификатка ия булды ул. Аннан соң безнең бит әле тагын бик әйбәт кенә бүләгебез бар. Нәрсә икән ул Алина? Анда безнең көтеп тора әтәч. Ул әтәчне күрсәтеп алсак, Hazır edeşini üzüm öpkürün. Әтәч бик безнең матур. спонсоры әлеге әтәчнең спонсоры Теләче авылында яшәүче Наилә һәм Хусейн абый Исмәгыйлевлар гаиләләре. Uşma yeme только. Инде күпләр белә, Хусейн абый заманында Менә. көрәш буенча мәйдан тоткан райондашыбыз безнең күп кенә ярышларның алдынгы көрәшчесе. Менә спонсорыбыз ул безнең әтәч белән. Алар безгә бүген иганәчелек итәләр. Франция нинди матур әтәч бит бу. Алина әйдә. Әтәч алып карар. Әтәч хуҗасы кем булыр икән? Бу янда да нигә җибәрдең? Әтәчне кая җибәрәсең икән? Кайсы якларга? Җитмеш беренче сан. 71-нче сан, 71. Так. Дания па Закирова Кече Кибә хуҗадан. О, Безнең Дания әтәчебез апага. Кече Кибә хуҗага китәчәк. килеп алырсыз инде бүгін әтәчегезне Дания апа безне карасагыз. Ашатырыбызга юк. Ипиләрне көндез ашаттык. Шуңа күрә әтәчне килеп ала күрегез. Инде дәвам итик. Менә шушындый сәгать уйнатыйк әле кабаттан исенә сәгате. Бүләкләр әле бар. Безнең мондагы лотереяда күп. Кемгә алабыз? Исенә сәгате. Икенче номер. Икенче номер белән Илнар Вали Ахметов. Вали Ахметов Илнар безнең Теләчедән. Котлыйбыз. Сәгатьтә булды һә. Чиратта менә шушы әйберне уйнатык. Римма, нәрсә дип уйлыйсың менә? Беләсеңме нәрсә икән? Биләсәң, бу макарон итә торган түгел шул. Дурушкак дип атала бездә. Менә алай дип тә кулланырга була. Бездә дурушкак итеп куелган. Картошка фрилар пешерү өчен шундый махсус җайланма икән менә бу. Мин үзем дә белмәгән идем. Быел инде бәрәңге безнең кайбер хуҗалыкларда бигәс булды дип әйтсәк тә була. Икенче икмәгебез 57 номер. Картошка фри гына ошак атасы. Безгә дә алып килерсез. Редакциягә. 57 номер. Җитене тауып та булмый монда кызлар. Әйдә сине сөйләгән арада Римадан сорап Фәридә Аглиуллина
Бу безнең район эчке эшләр бүлегендә эшли торган хезмәткәребез Фәридә Кайгалекте. Әйе, безнең якта да яши, бар киләсе булыр. Рима шундай сорау бирә башлаган идем сиңа. Тылсымлы таягың булса нәрсә эшләр идең? Шул җавапка бирә, сорауга җавап бирә торган. Булсамы? Без менә шушы фатның хуҗасын эзли торган арада. Нәрсә эшләтер икән? Теләшләрне бөтенсен Теләче газетасына яздырып бетерер мин. Браво! Районы белән бергә, потому что бөтенсен информация шушы газетада. Бер ай эчендә планны тизгән. Тилсымлы таяк табарга кирәк сиңа Рима. Һәй, яблам да дими инде, монда бөтенсе чыга Бөтенсен чыгам ди. Я яздык. 107 107 номер. Диге батмас. 107 Гөлшат Загидуллина. Бу безнең Гөлшат апай эшли район социаль яклау идарәсендә. Алар ташламалы бәя игълан ителгәннән соң Теләче газетасына редакция хезмәткәрләрен чакырып, бөтенесе дус булып, дәррәү рәвештә язылганнар иде. Һәм шул көннәр безгә квитанцияларында барлап җибәргәннәр. Менә инде әлеге ишмада эшли торган, ялгышмасам, 2 кешегә бүләк чыкты. Молодцы, поздравляем. Рима анда безнең махсус бар әле. О, менә бу. Сез алып китәбез дигән. Моны бирәм дигез бит инде, бирәм инде ярар. Калдырып Бит әле язылмаган. Шуңа күрә бирәм моны. Бу тоже бик йомшак, кстати. Рәхәт. Син Айсыпыч, бу юрган хуҗасын алмыйсызмы соң? Юрган да бирәк матур пассиятка җибәрәбез. Рима укуын күтәреп тора. Юк, бу җиңел моны. Тик сыйфатлы җиңе булгач үзе зур. Үзе зур, үзе җиңел. Без бала вакытта бар я әбиләрнең бабайларның бия юрганнары шулай бит хәзер андай бия юрганнары юк инде авыр. Авыр. Әйе. Кіріп шумасың, шығып болмай. Масыннан шығып та болмай, кіріп та болмай. Так. Айсыпыч безнең 74-нче номерлы билетны алды. 74-нче номерда безнең 74-тә Гөлия Сабирҗанова дигән кайдан икән язмаган Гөлия апа безне карыйдыр дип ышанабыз инде һәм үзенең яхшы юрганын алып китәр. Бу юрганга ия булырга теләүчеләр күбәеп китте. Монда. Бирәм инде, бирәм. Финанс күч калдырдык. Котлыйбыз. Райондашлар, монда чыгудан тагын бер файдаланып үтәсем килә. Миндә шәхсән үземнең бик зур рәхмәт әйтәсем килә спонсорларга. Кызлар санап үттеләр. Но мин яңадан тукталмыйча мөмкин түгел, чөнки спонсорларның ярдәме белән генә барсын да без оештырып киләбез. Безнең бакча башында урнашкан Гайнетдинов Захир Фәрзетдин улының шәхси эшмәкәрлек ноктасы ул бүгенге көндә агач материаллар белән сатылык итә. Захир абый да һәр вакытта да сыйфатлы агач материаллары бар. Шулай безнең Үзәк авылыннан Ибраһимов Ильяс Нутфулла улы без аны әйтеп киттек. Һәм шулай ук безнең һәр даим үзенең бүләкләре белән сөендереп торучы Автогаз сервисты оешмасы аның җитәкчесе Гайнетдинов Алмаз Радик улы, аңа да шәхсән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Шулай ук безнең бакча башында ут күршеләребез, ул Теләче калай заводы, аның җитәкчесе белән элемтәгә кердек. Аларга да бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Шулай ук Теләче авылында урнашкан САМАЗ автомойкасы сыйфатлы итеп машиналарны юалар, аның җитәкчелегенә САМАЗларның хуҗаларына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм шулай ук безнең күп авылларда үзенең эшчәнлеген алып баручы, сыйфатлы көндәлек, азык-төлек продукция белән сату итүче Гыйльмуллин шәхси эшмәкәр нокталары. Алар районыбызның берничә авылларында сыйфатлы азык-төлек һәм көнкүреш товарлары белән сату итәләр. Һәм инде иң зур безнең иганәчебез ул Улымиша авылында үзенең эшчәнлеген алып баручы Әхмәтова крестьян фермер хуҗалыгы, аның җитәкчесе Әхмәтов Райнур Гыйлфан улы. Кызганыч, алар безнең бүген арада катнаша алмадылар. Без аларны алга таба да рәхмәт хаты белән, рәхмәт хатлары без аларга әзерләдек. Алга таба без рәхмәт хатларны хуҗаларына тапшырып үтәрбез. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең иганәчеләргә. Иганәчеләрсез тагын бер кат кабатлап үтәм, бу чараларны уздырып булмый. Инде безнең социаль челтәрләрдә бушка котлау бирүгә яңадан бер сертификат уйнатык. Аның да хуҗасын ачыклабыз. Социаль челтәрләрдә бушка котлау бирә алачаксыз. Шушы сертификат ярдәмендә.
131 номер bilen bizning Rasime Hasan Şina Bolandış oğlundan mekteptaşı hanımızın. Resmen paketliydi sizni. Endi Sen oynatabız. biz qolib bormay, mana shunday Kuchanmayna Sanavlı minutlardan biz sürpriz. Buzovni yesin o'sha qo'yashan. aşıqlayamiz. Bu sefer isim kuşlar mı gelen? Sen qo'y suyaqlarga chiqar ekan. Tilashi bilan Bolandış yerligi bizning buzovga oldular. Bu sen olasizmi? Ayda. Bu yoqda bir Kimga lagar ekan bu bizni tapqatsa? Yo'q. Buzovga chiqib ketmasin. Bulaşıp gitmesin. 173 номерге кетек. Шушындай біздің кухонный битматорына барыбыз. Диләрә Мөбәрәкова Ырымширма авылыннан. Котлыйбыз. Самаз автомойкасына машина юдырырга сертификат. Тагын бик яхшы бүләк. Biz sponsорыбыз. Шәп. Шәп булашак. Рима җырлаган вакытта җырның сүзләрен онытып калган очраклар булгалыймы? Yok. Мен, наверное, потому что үзем язганга күрәдер инде ул. Үзләрне күбесенчә җырларны үзем язам бит. Алар оныткан вакытым булган иде. Бик яхшы. Төнге сәгать 2-дә торып уятса да җырап күрсәтергә мөмкин. Так, 23 номер белән безнең Бушка машина юдыру бәхетенә кем ирешер икән безнең? машиналар пеширанды. Так, Радик Мазитов Теләше ялгышмасак район ветеринария берләшмәсендә эшли торган безнең Радик абыебыз. Халыкка бик яхшы таныш. Инде мөмкинлектән файдаланып, әлеге оешма хезмәткәрләренә дә рәхмәт әйтәсе килә. Алар да иң беренчеләрдән булып үрнәк күрсәтеп, безнең район газетасына язылып, һәм бөтен хезмәткәрләрнең квитанцияларын уенга җибәргәннәр иде. Алдагы елларны да аларның отучылар булды, әлеге оешмада эшләүчеләр арасында. Соңгы бүлеккә якынлашабыз. Сәгать будильник. Әтәш китте, будильник гына калды да. Кемнәргә эләгер икән бу бузау? Үзебезгә дә бик кызык. 14 номер белән 14 номер. 14 номер монсы бузау түгел әле. Моның бусы сәгать генә Будильник. кызлар. 14 номер белән Мәдинә Назмутдинова. Бу безнең Алан авылыннан бу апайыбыз. Котлыйбыз. Алан авылына китте. Хәзер инде безнең Әйдә, бу соң белгәнче мен җырлыйм әле белә. Без дә шуны тәкъдим Көтеп итәбез. торыгыз. Каясың әле минем микрофоным? Микрофонда бүләкләр арасында күмелеп калдыңмы? Калдымы? Җырлыйсы килә. Тәнәфескә бүлми. Җырлыйсы килә минем күпләргә таныш булган җырым ашкына ки син яныма. Бу җырны инде теләшеләр, бу теләшеләрдә күрәткән мин бу җырны. Моны белергә тиешләр. Киттегәләргә шу җырлыйбыз сезгә таныш җыр. Кил син яныма.
Ayşan sönmesin seyirler Dostlara ilkene bu gözler Merhamet geriler Aşkına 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 giri giri yanlarıma Dalgına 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 ış ış yanlarıma Siyer bu senlerin aşağına bir gitsin yanıma Aşkına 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 giri giri yanlarıma Dalgına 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 ış ış yanlarıma Siyer bu senlerin aşağına bir gitsin yanıma La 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 Kimga ketar ekan bu bozor? Aşkına. Rahmat Римма. Endi aytib o'zganimizcha tag'in bir topqir eskartib o'zib, hurmatli Turay efirni qarovchi do'stlarimiz. Xatirlasangiz, beygining birinchisi Tong xo'jaligi yetakchisi Atavulla Qosimov yordami bilan, ikkinchisi Bolandish ovulida o'z ishchanligini olib boruvchi Nizamov Kristian fermer xo'jaligi yetakchisi Amarat Haris o'g'li Nizamov bo'lishligi bilan o'zgan edi. 2020-yilni tib bo'lak buzovni Bolandishdan Ferg'at G'ilajiyev oilasi, 2021-yilda O'zak xastaxona tabibi Elmira Sharafetdinova oldi. Endi bugungi shoraning tib sponsori Ulumisha ovulida ishchanliklarini olib boruvchi Ahmatova Kristian fermer xo'jaligi ham bugungi buzovga tib bo'lakka bizning kim iya bo'lar ekan. Nihoyat haligi rayondoshimizni oshiqlar vaqtlarda kelib jetdi. Bek javobli moment deb aytar edik. Endi aytag'iz. Hele o'zimga bereyim hele. Şu bozorni benim qo'lim yengil bet. Ko'p karamaslar ekan bundagılar. Bek ig'tibor bilan birigini elektrib olasiz endi. Aybatlab aylangan. Yuqori bu yoqqa aylantirgan Azrat, bu yoqqa aylansin. Aşkına giri yanlarıma Talpına buzavşığa hazırdırsın. Tak. Yolqinlantirg'ich mezgillar. Mahalay. Ko'zini yumib. Birdagini aldım. Berdagini oldingizmi? Ya Allah, ko'p galaktika. Benim yaratgan son var bunda. Men ko'rdim. %26 nomer qutlaymiz. Kim ekan bu? Счастливчик. 126. Bu meni shoshtirishga chaqirur ekan? Tak, Fenzile Minnebayeva degan kishi Ulukiba xo'ja ovulidan. Fenzile ilimchaga kirsinlar deb hatto 2 telefon nomerini tiklab qoldirgan, birisi tutmasa ikkinchisi tutar deb yozuv bo'lgandir endi. Biz Şuşa iğanəşimiz Ahmetova Kristian fermer xo'jaligini hamoning yetakchisi Ahmetov Raynur G'ilfon ulu Nazur rahmatlarimizni bildiramiz. Endi Şuşa tub bo'lak buzov xo'jasi Fenzila Minnebayeva bilan ilmtaga kirishga tirishib qarayapmiz biz hozir. Fenzile apa, наверное, вообще в шоке будет endi. Balki uni yangidan jirlatib olurmiz. Hayda bek Biz shoqlanib ilmtaga chiqqan orada Давайте, bunda tug'an kunlar bo'lishadi ekan вообще. bor bizning Kimlarning tug'an kuni bo'ldi? bizning endi Tileshi gazetasida yozuvchilar orasida tug'an kunlarini belgilab o'tuvchilar bek ko'p. Mana shu anqira shu jig'ni tug'an kun yangi jig'ini bag'ishlayman sizga. Barliq tug'an kunni o'tkazganlarga, mana shu kunlar o'tkazgan kishilar borsa, esenlik tilayman, sog'lik tilayman. Главное, shunsa Tileshi gazetasida yozuvingizni tilayman. Пожалуйста, yozingizmi? Endi jig'layman tug'an kun. Mana qay bekatda bo'ladi. Sufiylarni solib. Hey! Hayallar arası yılların altını şalı muhakkakın başka alışılar böyle
что ли? Нәрсәсең бу? Бу миңа әле? Ей Алла, рәхмәт җавабы. Зәңгәр бантиклар белән бит әле. Миңа да бузау булды бу. Рәхмәт яусын. Ничек икән анда безнең элемтәгә керә. Элемтәгә керделәрме? Юкмы? Теге бузау йотты дигәчне аңа югалтты бугай. Фәүзия апа идеме әле ул? Фәнзилә апа. Яра, Фәнзилә апа нигә кергән, элемтәгә кергән тагын бер җавап соң? Кердеме? Все. Әйдәгез чакырам. Безнең Квитанциясында булды. Ну, Фәнзилә апа. Фәнзилә апа тулы бирә сезгә. Классташым. Шаулыгай. Менә без бузау утучы кеше белән элемтәгә керде. Безнең Зөлфия тырыша торгачлан. Менә аның квитанциясе 6 айга язылган. Почта хезмәткәренең подписе һәм печәте бар. Бөтен нәрсәсе дә тәртиптә. Авылын да язган һәм инде телефон номерларын да калдырган. Бу бөтен таләпләргә дә туры килә әлеге квитанциядә. Менә шуңа хәзер инде үзенә сүз бирәбез. Фәнзилә, котлыйбыз. Исәнмесез, безне ишетәсезме сез? Тыңладыгызмы, күрдегезме? Кайлардан белдегез үзегезнең җиңгән икәнне? Нинди хис? Мин олы кибә хуҗадан булам, Фәнзилә. Бу котуыма инде ышанмадым башта. Шатмын шунда ятканыма. Үзегез тыңладыгызмы? Җиткерделәрме бу яхшы хәбәрне сезгә тиз арада? Миңа не почта Айсылу язган иде. Нидән WhatsApp'тан аптырап киттем инде анда дагы. Ышанмаган идем. Әйдә монда шулай подарить итегез. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да безнең район газетасына язылырсыз һәм укырсыз дип ышанабыз. Һәм инде сезнең белән элемтәгә кереп, сезгә бүләгегезне тапшырырбыз. Бик чын күңелдән сезне яңадан бер тапкыр котлыйбыз. Һәрвакыт шулай безнең белән район газетасы белән элемтәдә яшәрсез дип ышанып калабыз. Яра, рәхмәт бик зур. Менә безнең инде бозауыбыз Олы Кибә хуҗа авылына китте. Без Чын алар күңелдән котлыйбыз. Инде төп бүләкнең иясендә ачыкладык. Безнең призлар уйнатылып бетте. Хәзер сүзне Теләче газетасы баш мөхәррире Хуҗа Ленар Юсуповна бирә. Хөрмәтле райондашларыбыз, берничә минут кына, берничә мизгел элек кенә без бәхетле җиңүчебезне 3нче тапкыр бозавыбызны отучы Кибә хуҗа авылыннан Фәнзилә Миндибаевага бәхет елмайды. Аны чын күңелдән котлыйбыз, бөтен райондашлар, бөтен язылучылар исеменнән чын күңелдән котлыйбыз. Сезнең белән соңрак элемтәгә чыгарлар һәм бүләкне алу буенча шартларын аңлатырлар. Сезне чын күңелдән котлыйбыз. Инде тагын бер кат иганәчебезгә әйләнеп кайтабыз. Ул безнең Олы Миша авылында үзенең эшчәнлеген алып баручы Әхмәтова крестьян фермер хуҗалыгы һәм аның җитәкчесе Әхмәтов Райнур Гыйльфан улы. Хөрмәтле Райнур Гыйльфанович, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шушындый зур бүләкне безгә бирүегездә һәм без ул бүләкне тиз арада җиңүчегә тапшырырбыз дип өметләнеп калабыз. Һәм инде безнең бүгенге чарабызны оештыручы, үзенең дәртле җырлары белән безнең күңелне күрүче, райондашларыбызны күңелен күрүче яшь талантыбыз, күп җырлар авторы, күрше районыбызның, күрше Питрәч районыннан безнең мөлаем һәм матур кызларыбызның берсе, ул Римма Александровна Никитина. Римма, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шушында вакыт табып кайтты. Безнең райондашларыбызны, шушылай итеп үзегезнең дәртле җырларыгыз, бетмәс төкәнмәс энергиягыз белән райондашларыбызны куандырганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм сезгә дә шулай үзебезнең редакция исеменнән рәхмәт хатын җиткереп каласы килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Калган табада сезнең белән бергә эшләргә насыйп булсын. Инде шуның белән безнең бүгенге языл һәм бүләк акциясына нәтиҗә ясалды. Хөрмәтле райондашларыбыз, алга таба да
Сездән әлеге шушындай уеннарда актив катнашуыгызны теләп калабыз. Үзегезнең язмаларыгызны, хәбәрләрегезне безгә юллагыз. Һәм инде һәрвакыт безнең белән элемтәдә торырсыз дип ышанып калабыз. Һәм инде кемнәр откан, кемнәр җиңүче булган әлеге кешеләрне безнең Теләче форум мәгълүмат үзәгенең Instagram битеннән таныша аласыз. Хәзер без аны куябыз, урнаштырабыз. Һәм инде тиз арада бүләкләрегезне килеп алуыгыз сорала. Айруча инде безнең куян белән әтәч хуҗасы килсә иде, чөнки алда әйткәнебезчә, безнең аларны карап, саклап торырга мөмкинлегебез юк. Шуңа күрә бүген сезне сәгать 4-кә тикле үзебезнең редакциябыз бинасында көтеп калабыз. Кемнәр безгә үзләренең квитанцияларын җибәргәннәр, аларга олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Әлеге бәйгедә җиңмәсәгез дәгән моңсуланмагыз.